Ердарым хедге қала. Танылған ижатсы Ғилман Идрисовтың ижадына арналған концерт 24 март Хусейн Ахмедов есіміндегі Башқұрт дәулет филармониясында ұзырға тұра. Бара турағында ентеклеп студиябыз қонақтары ижатсының ұлы Ирендек Идрисов һәм танылған драматург Башқұртстанның атқаданған мәдениет хизмәткәре Сәрвәр Сурина менен барлайбыз. Хәйрле иртә. Әңгіме башында Ғилман Идрисовтың хүддәріне ижат етілген «Һиңә килдем» иркәм ерінің өҙігін қарау тегел. Kildim ilben, gitken yıllarımdın, hanay hanay alıp sakırım baharım. Kildim tırmaşımda, gizim yalmaşımdır, şatlıklarım bağır salkınlarım. Kildim tırmaşımda, gizim Слапта хиттер. Хитман индигене кадрын мына несеме элек төшүрүлһә уның мына шу атмосфераһы әле һаман да шу зәңгәр экрандар ачыла бирелә. Һәм Ирендек атайгы турында якты хатерләргә ортаклашканда нинди кеше булды? Аны бер үзем әйтеп кенә битеп булмай, несен дигәндә ул бездә һәрбер яңа аткан таң, һәрбер яңа көн атайман ул үзе бер якты бер истәлек. Һәрбер көн, һәрбер минутта, һәрбер сәгатьтә ул үткәргән. Нинди кеше булды, ул йомшак күңелле кеше булды. Без тормышта яратты, бездә яратты. Кешегә авыр һүз әйтергә кыймай торганы, ул кешене рәнитергә, оның өчен ул бер нидә бер авыр булды. Кешене рәнитмәне ул. Һәм бездә шул тәрбияне, шул ясакта тәрбияләнде. Кешегә авыр һүз әйтмәгә бер асанда. Кешене рәнитмәгез, кешене яратыгыз, дусларыгызды хөрмәт итегез, тормышта яратыгыз, эштә яратыгыз дип шулай бездә тәрбияләнде. Һәр яклапта ысын ижат кеше дип әйтергә булган сан. Уның ижаттан атыш түгел, ул теге ул иригет булып та бездә үстәргә тырышты. Ул безгә иригеттең колуннан килмәгән эше булмаска тиештен, булар эшләргә эштә яратырга дип һәрбер төрле яктан да бездә өйрәтте. Эшкәле, сәнгатькәле, бында Өфөгә күсеп килгәндән һуң Исаңулда Зәнчаранан адна һайын тиерлек бер атай Сәймән Башкорт драма театрына спектакльгә йөртергән, концерттарга йөртергән. Булар бездә шулай өйрәттеләр, үстерделәр. Сәрәү Рәшит кызы, әле һәләш бултыранда күзләрегездән күреп торам, һезнең дә әйтер һүзегез бар, ул инде кешене. Ныктыгыз хезмәттәшлек иткәнегезне беләбез. Шулай бит. Без озак еллар бергә эшләдек Башкортстан телевидениеһендә редакторлар булдык. Ул музыкаль редакциясында мин хазинала. Ләкин Ғилман ага Идрисов ул минем яшьлегемә әйтәйин, безнең бала сакка хатта башкорт халкының бүгенге йырлары, заман йырлары булып бәреп килеп ингән кеше ул. Менә әле мин хисләнеп утырамын, чөнки күз алдыма килә һәр озын тәнәфес сайын мәктәп интернаттагы 9-10 класс кызлары, егетләре менә укытучылар бүлмәһенә йөгерешә икенче этаждагы. Онда теге пластинкалардан, нидән йомшак пластинкалардан да ошо «Һиңә килдем» иркәм йыры яңгырай торган иде. Укытучылар искиткеч яраталар иде бу яңгы йырды һәм без ошо йыр менән без нидер теге милли музыкага инеп киттек дип уйлыйм инде. Безнең күңелләрдә шуһатын күтәреп алды ул шигырь. Ошо Фидан Гафаровтың башкаруында «Һиңә килдем» иркәм йыры әле һаман да хит, ул өлкәннәрне дә, яшьләрне дә берләштергән йыр дип әйтергә була. Һәм хөрмәтле тамашачылар, минең кулымда эксклюзив әйбер. Ғилман Идрисовтың үз кулдары менән язылган «Һиңә килдем» иркәм йырының һүзләре. Хатта уның бер-ике варианты ла бар. «Һиңә килдем иркәм, түзер хәлем бөткәс» дип язган. Унан һуң сыйгандан һуң «Һиңә килдем иркәм, көя-көя сәлам хаттарыңдан» һәм дә инде без белгән «Һиңә килдем иркәм, бик һагынып килдем» дип дәвам итеп китә. Һәйгәлек күрһәтү тәймәл.
Ол біздің редакцияға инеп тә шулай яңа тексттарын кел біздің мен бергә кайсак шайрак нисек була кызлар нисек шай яңгырай дип һөйләшеп утыра торган ине. Безнең хазина ишәт берекмәндәге кызларга укыта торган ине яңа тексттарын. Һәм шуны әйтеп үтәргә кирәк, ошо йырдарды тыңлайбыз бит инде, юбилейларда, тавындарда йырланган йырдар. Әмма мына миңа бәлки уяттыр. Мына яңгырак кына белеп калдым, был йырдардың авторы Гыйльман Идрисов. Демәк, ул бик тыйнак кеше булган. Илкиткес тыйнак ине. Үзенең нинди талантлы булуына карамастан бик яхшы баянсый ул. Көннәр буе уйнап утырыр иде, ләкин эш бит инде. Шул вакытта аның дуслары ла үзе һәм Сәбих Бамалимов белән бергә эшләнә. Феликс Абдрашитов агайлар белән бергә эшләнә. Улар бөтенләй шундый көчле баянсылар һәм көчле музыка белгечләре бит инде. Шуңа күрә бәлки ул хәтта үзенең табигый холкы белән дә басылырак та йөргәндер. Чөнки ул бит Янсура егет, ул укытучы булган. Менә уның укучылары әле мин ошын сәлам программаһына килеп һөйләргән. Иң анда белгәс Алмира Куатовалар әйттеләр, ул безнең укытучы булды, иң беренче кайтып. Бөтен дәрескә инәлә, төлгә утырала, уйный торган иде. Бөтен яңа көйләрне, бөтен матур музыканы, совет музыкаһын үзенең ярдарын ди. Шуның уның турында бик матур истәлектәр, хәтта көлемәстәр торып калган. Ул үзенең артыннан шундый менә матур эт калдырган Янсыр аяктарында. Гармунсы тип тә беләбез, Балтауста тип тә беләбез, рәссам да булган шулай бит. Ошо Балтаусталар сердәрне өйрәтмәннәрме? Ул тота килеп, мына улым мына ошлай эшләтеп бер асанда өйрәтмәне. Ул мин нисектер үзем карап, атай нисек эшләй икән, атай калай эшләй икән, мин шудан күреп кенә, карап кына унан өйрәнергә тырыштым. Һәм әлбәттә төрле вакыттар була, нык та белмәгән, эшләй алмаган әбеләрдә әлбәттә харап, ул күрәтә торган, аңлата торган. Интекләп, яйлап торып, ул шундай әйтәм, ул тыйнак, итәгатьле кеше булды, һәм Худия яман яктан түгел, яхшы яктан харам булды. Худи тәмләп торып, иренә җиткереп торып, һөйләмдең адагыннан баштан адагына тикелем Худи сәсмәй, түкмәй генә аңлашылыр дип һөйләй торган. Оның тыңлауы үзе бер вакыйга дип әйтәйек бикән. Безнең гомәл алганда Зәнчур аяктарында, мен агайымдар да бар, атайымда туган авылында яшәгән. Улар монда аралашканда, улар яйлап бер гайла ашыкмай гына, тәмләп кенә матур итеп, халмак кына дип һөйләп, тыңлауы үзе бер. Ошо һәр әйткәндәр шигырь юлдарына шундый әйберләр менән язылганы һизелеп тора һәм Фидан Гафаров, Сәгъдулла Байегет, Фән Вәли Әхмәтов, Рәсул Карабатов, Фәниз Ганиф һәм башкалар уның йырдарын ихлас башкара һәм был әлеге мәлдә заман йырдары тыңлайһың кайда хиттар дип тәүләнеп куяһың. Һәм ошо шигырьләргә игътибар итсәң, йырдардың уңыш сире нимәлә икән? Йырдардың уңыш сире теге өч тагынга таянуда беренчедән һүҙҙә, көйҙә һәм башҡарыусыла. Аны бөтәһенә лә билдәле. Ләкин Гыйльман Идрисов дигән ижадсының һүҙҙәре бигерәк тә безнең халыҡтың күңеленә яҡын. Мына шиғриәт бар, йыриәт бар диләр. Йырға һала торған, йырлап ҡына торған һүҙҙәр табыу. Мына аның эҙләнеүе лә күренеп тора нидәренән, үҙенең яҙмаларынан. Һәм мына мин үҙем дә шаһит булдым аның беҙҙең һәр бер һүҙгә, һәр бер юлына, яңғыраймы, юҡмы ул уйнап ҡарап, беҙҙең бүлмәгә, кабинетҡа килеп кереп, баяны менән уйнап утыра торған ине. Һәм аның уйнап ебәрһә, бөтәбеҙ эшебеҙ ташлап, уға ҡушылабыҙ, тыңлайбыҙ. Мына шулай күп ваҡыттар булды. Бына Гыйльман ағай Идрисовтың һүҙҙәре айырылып тора ул. Һиңә килдем иркәм булһынмы ул, кисер мине әсәй ғәфү ит булһынмы, зәңгәр томандар артында булһынмы. Ул сымта беҙҙең мына бер нисә республика халыҡларына яҡын. Мин аны Ҡаҙағстанға барғанда ла ишеткәнем булды. Үзбәкстанда, Ташкентта һәм Дүшәмбелә лә мин ишеттем шул йырҙарҙы. Беҙҙең халыҡтар шунда йырлайҙар. Һәм 24 март, хөрмәтле дуҫтар, һеҙ ҙә ошо йырҙарҙы йәнә тыңлап, ошо матур концерттың шаһиты була алаһығыҙ. Концерт тураһында ваҡытығыҙ ҡыҫҡа ғына ҡалды, ҡыҫҡа ғына итеп һөйләп үтәйек әле. 24 март Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһында концерт буласаҡ, кемдәр ҡатнаша? Ул концертта афиша ҡарағанда шул Фән Вәли Әхмәтов буласаҡ, Рәсүл Ҡарабулатов, Фәдис Ғаниев, беҙҙең шулай уҡ йәш йырсыларыбыҙ Тимур Рамазанов һәм ошо концертта бер серҙе сисәйем дип әйтәйем, сер ҙә булмады. Атайымдың бер йырын Ғали ағай Хамзин йырлай торғайны.
Мөхәббәткә табынан ярын безнең апайымдың кызы, атайымдың янсәре Розалия Нугманова ярлаясак. Шул Бик толкынландыргыс һәм яуаплы иш. Әлеге вакытта дигәне аранжировка өстендә эш алып барыла һәм запись буенча. Концерт булай матур булырга уйлай, уны безнең Юлдаш радиога оештырып эшләй. Оларға инде dur рахмат. Асын мәгънәһендә хит ярдарын тыңларга барабыз дип тулыгын әйтергә була. Dur рахмат бүген килгәнегез өчен. Был гына вакыт итмәй ул хакында һөйләшергә, бәлки башка эфирларга кушылып, ихлас һөйләшеп алырбыз. Әлегә хөрмәтле достар, 24 март Хөсәйн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармониясында Ярдарым һеҙгә ҡала дип аталган Ғилман Идрисовтың ижадына багышланган концертка рәхим итегеҙ, киске сәғәт 6-ла башлана. Беҙҙең эфир дауам итә. Хәйерле көн барығыҙға.